исәнмесез дип башлыйк әле. Очрашулар шулай башлана. Сезнең белән очрашканга, дуслар, күңелләрем шундый шатлана. Менә сезгә Разил турында бер кызыклы факт. Аның кәефе яхшы булганда, ул шигырьләр белән сөйли башлый. Бик ошамыйм әле, Рафина? Юк инде син нәрсә? Синең кәеф яхшы булганда, минеке дә шәп матурым. Бүген без җырчыларыбыз турында кызыклы фактлар сөйләячәкбез. Шуңа бәйләп кенә җибәрүем бит. Алайса, башлыйк инде. Разил Камалов, Рафина Ганиуллина, ТМТV топ-клип тапшыруы. Киттек. Айдар Алмаз Юнусовлар бүген хит-парадтан төшеп калалар. Егетләр, кәефләрегезне төшермәгез. Яңадан әйләнеп кайтуыгызны көтеп калабыз. Unutalmam, uylamay seni hiç duralmam. Sirli gözlerine qarab duyalmam. Sözlerimni deşmey qalmam, sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam. Uylamay seni hiç duralmam. Sirli gözlerine qarab duyalmam. Sözlerimni deşmey qalmam, sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam. Тапшыруның иң кызыклы һәм иң рәхәт мизгеле – премьера. Барлык игътибарларны экраннарга юнәлтик әле. Qarasam oylatam, bir qarasam oynatam, bir qarasam yılmaytam, bir qarasam jırlatam. Bir qarasam biyitem, bir qarasam güldürtem, basqan жерден uddirletem, idenlerni silketem. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Sen özünde göresin, hislerimde sizesin, köngülümde köteresin, yenişimde birsin. Sihirledi qarashın, naq özüne qarattın, saylagan par qanatım, seni güne yarattım. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Qarasağız ming'a, güç beresiz canıma, qoşılığız jırlarga, kömegiz alqışlarga. Eyde qalaşma, qoşıl eyde jırlarga, şep kayıp dost tuğanға, birge bulğanda. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Bir, iki, üç, eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Eyde başlayıq ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge biyimiz. Bir, iki, üç,
Әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә бийбез. Синдә миндә улда, әйдә бергә бийбез. Популяр җырчы минем дустым Илнар Гилманшин турында кызыклы факт беләсең киләме? Әйтеп кара Ләйдә. Ул аны әйтмәскә булды. Кемгә кызык, аның социаль челтәрендә карый аласыз. Моның турында ул аерым басма итеп чыгарам диде. Алайса түземсезлек белән көтәбез һәм клибын карый торабыз. Вакыт белән күптән инде сыналган, озак елларга ул сузылган. Якты хисләр, хыялларга уралган. Безнең өчен күрешү бәйрәм булган. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Бер-береңнең барып хәлләрен белү, ярдәм итү, кирәк тә барып күрү. Нинди бәхет, ул тату гаилә булып, бергә кунакларга йөрешү. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Алга куйган максатларга җитәрбез. Алла бирса, бергә юллар үтәрбез. Безнең дуслык, чын егетләр дуслыгы. Кирәк чакта сүзебезне әйтербез. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Нишисен син Рәзил? Саныйм. Нәрсә саныйсың? Татар җырына күпме калганын саныйм инде матурым. Күпме калгансың? Күп калмаган инде. Билетлар алырга ашыгыз. 17 декабрь Илһам Шакиров исемендәге концерт залы. Дибә йөрәк, яшәр өчен җирдә, тиксин кирәк, тиксин дирәк. Дибә йөрәк, яшәр өчен җирдә, тиксин кирәк.
Yürüme jullu yazlar jitkende Almaların özerişin Gözle kirek tüterge Tiksin tiksin rüye Dibe dibe yürek Yaşarışın jüle Tiksin tiksin girek Tiksin tiksin rüye Dibe dibe yürek Yaşarışın jüle Tiksin tiksin girek Başarıla matürüller Üsse yemle şeylerle Şevşeklere atınışın Sular kirek siberge Tiksin tiksin rüye Dibe dibe yürek Yaşarışın jüle Tiksin tiksin girek Tiksin tiksin rüye Dibe dibe yürek Yaşarışın jüle Tiksin tiksin girek Başlar irten sayrı kunu dalga direkke Kış günelin anlar için Mınlar kirek yürekte Tiksin tiksin rüye Dibe dibe yürek Yaşarışın jüle Tiksin tiksin girek Tiksin tiksin rüye Dibe dibe yürek Yaşarışın jüle Tiksin tiksin girek Çiratта şiber, mülayim, yağımlı jırшы kızыбыз Зарина Хасаншина. Барлык әйткән сүзләрең белән килешәм, ләкин менә сиңа бер факт рәзил. Әлеге мөлаем ягымлы җырчыбыз башлангыч сыйныфта укыганда классташының кулын сындырган бит. Кит инде. Чынлап, әлеге вакытлар бары тик хатирә булып калган әлбәттә. Бер-берсенә бернинди дә үпкә тотмыйлар алар. Менә анысы яхшы. Хәзер инде тыныч күңел белән Заринаның клибын каршы алыйк. Шәһәр белән авыл арасында Ике күскәемнең карасында Йөгер белә йөри балачагым Күңелемә уйлап калачагым Күңелемә уйлап калачагым Күңелемә уйлап калачагым Йөгереп белә йөргән балачагым Ялкыннарга илтеп салачагым Мин яшәгән утлы гомерләрнең Юлларында түгелеп калачагым Юлларында түгелеп калачагым Юлларында түгелеп калачагым Йөгереп белә йөргән балачагым Гомер буе сата барачагым Картлыгымда ишек кагачагым Ләйсән булып җанга тамачагым Ләйсән булып җанга тамачагым Ләйсән булып җанга тамачагым
болашағым күннәремнің ағы қарасында біздің жандар ғұмыр бойы юлда шәһәр белән ауыл арасында шәһәр белән ауыл арасында шәһәр белән ауыл арасында йөгереп лә йөри балачагым Дуслар, сезгә әйтәм, Рафина, син дә тыңла. Лилия Ишемьярова 15 төрле телдә җырлар башкара һәм 2018 елда Италияның Соренто шәһәрендә үзенең сольный концертын куйган. Ичмасам, менә бу факт дисәң дә факт. Шундый милләттәшләребез булганда горурлык хисе уяна, шулай бит, Рәзил? Әлбәттә. Лилия ханым, алда әле төрле илләрдә бик күп концертлар куярга насыйп булсын. Әлегә клибыгызны карап сокланабыз. Синең өчен балам, мин бит һаман янам, еракларда синнән булып та. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне берүк сутма. Әти, әни китте диеп туган яктан, эзләреңне берүк сутма. Кайгың булса сизмәс, шатлыгыңны бүлемәс. Дус түгел, дустың булып та. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Сиңа киңәш иткән, сине кеше иткән, яхшы дусларыңны онытма. Кайчак якын туган, ерак туган кебек, күрше генә бергә торып та. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Синең белән уйда, синең белән юлда, синле минем дөньям әле дә. Вәгъдә иман әни нәсихәтләреңне йөрәгемә алдым мәңгегә. Сине эзләп сагынып янган йөрәгемне суытмамын әни мәңгегә. Кайтсам ялларымда, ишек алларында, көтмәйіндән кей юк инде. Сагынырга калды гомерем буйлап.
Яңа Йолдыз 3 проекты инде телеэкраннарда. Кайсы башкаручы төшеп калыр? Кемнәр ярым финалга, кемнәр финалга узар? Бу хакта TMTV каналын карап барып ачыклай аласыз. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканы. Бала чакның хыяллары төсле зәңгәр күктән болыт акканын бармы синең карап ятканың? Минем бар. Olmaz bir romantik indisi. Карагыз әле, дөрестән дә элек кешеләр шушылай торып капка каршында сөйләшеп утырганнар дип әйтәләр. Дип әйтәләр ди. Мин күрдем ул вакытларны. Мин бит синнән 10 яшькә зуррак. Алайсам сезгә тигез катлап теләп булмый икән инде. Шуннан да без картайгачтан ниндирәк булырбыз микән ул? Нормаль булырбыз. Әнә Генабый Флюрападан 10 яшькә зуррак. Бер дигән яшәбәт ул. Күзлегем кая минем? Күзлегем кая минем? Кая минем күзлегем? Гена. Күзлегем кайда минем? Монда икән бит күзлегем. Мин сиңа машина табып куярга кушкан идем. Фотосессияга таптыңмы? Бәхет үзе куша бүген иңемнән, матур сүзләр ишетәм диңемнән. Син гомергә булсаң иде янымда, урын түрдән булыр бәгым җанымда. Җанымда, янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Ничек диеп сораучы, төшләремне гел яхшыга юраучы. Мин бәхетле гади сүздән шул гына, андый сүзләр әйтә ала ул гына. Ул гына, янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарымда ул Сүздән күңелемне аңлый ул, йөрәгемә һичбер яра салмый ул. Әйтерсең лә без кавышкан күптәннән, без бәхетле, бәхет безне көткәннән. Янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Шундый булып калгына, янарында ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарында ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарында ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Янарында ул булганда ялгына. Туган ягы Кукмара турында җырлый Алия Мубаракова. Ләкин күпләрегез белмидер әле, Алия 10 ел буе ерак көнчыгышта гомер кичергән. Мәктәптә чит телләр укытучысы булып эшләгән. Белеме буенча тәрҗемәче. Менә мин әйтәм, топ клип тапшыруында бер дә белмәгән әйберләр ачыклана, әйме Рафина? Әйтмә дә инде Рәзил, әле шул фактларны җырлар белән кушып җибәрәбез бит. Чираттагы клипны каршы алыгыз.
шиткә киткәч, сагынудан саргаюдан күңелләремез өзелгәч. Кузмара урамнары тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән яры шунда эзләп табарга. Төбәтнең һәр авылы, һәр ташы, шишмәләре, елгалары, киң кырлары, таулары, Кузмара урамнары тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән яры шунда эзләп табарга. Яратам, куанам һәм шатланам синең уңышларың белән, көндә мин горурланам. Кузмара урамнары тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән яры шунда эзләп табарга. Кузмара Кумара, алга, алга бара. Кумара, әйдә алга. Кумара, алга, алга бара. Кумара. Кумара урамнары тауына менеп карарга, яшьлегемнең сөйгән яры шунда эзләп табарга. Дуслар, хәзер булачак фактлар дөрестән дә бик кызыклы. Игътибар белән тыңлагыз. Ул Латвияның Рига шәһәрендә туып үскән. Үзенең тормыш иптәшен Казанда очраткан. Хәзерге вакытта Американың Нью-Йорк шәһәрендә гомер кичерә. Һәм татар җырларын дөньяга таныта. Ул Лилияна Газизова. Каршы барам, буйсындырып кыя ташны, кылыч кисмәс, күзләр тимәс, гарар тотып газиз башны. Барам, барам, еллар буйлап, йөрәгемдә якты бакыш. Барам, барам, таңнарымда бәхет юра миңа язмыш.
Yüreğime birer derman Yaratuda minim kışım Yaratuda minim davam Baram baram yıllar boylar Yüreğimde yok de bakış Baram baram damlarımda Behret yüreğime yazmış Baram baram yıllar boylar Yüreğimde yok de bakış Baram baram damlarımda Behret yüreğime yazmış Baram baram damlarımda Behret yüreğime yazmış Bir kunni sotsial shetlarda o'tiram. Anda TMTV akkauntidan bo'laklar o'ynatilar. Aha, shundan. Shundan deb birovning jinganini suyunib o'tirdim motorim. Ey, o'zing bo'lak o'tqansin deb turam. Alayda sizda yozilasiz. Telegram, Kontakte, YouTube, rasmiy sayt, birida jirchilar turida so'nggi yangiliklarni o'qiy olasiz. O'yin konkursida qatnashib bo'laklar o'tuv mumkinligi da zo'r. Rahim etingiz. Nişik matur başlandı bit Devgi dışıraşı Uylamağan kütmegende Bizning tanışu Özün nişik unutasın Yalqın hislerini Seni mina yakın aytkan Ayılık işlerine Seni kaldırma Yaslarına kaldırma Yalnızımdı Utlarına yandırma Seni kaldırma Yaslarına kaldırma Yalnızımdı Utlarına yandırma Yıldız sanıp oynap gülgen Bəxtli şaklar Mizgillerine bəxt etken Qaynar kışaklar Özün nişik unutasın Yalqın hislerini Seni mina yakın aytkan Ayılık kişilerine Seni kaldırma Yaslarına kaldırma Yalnızını Utlarına yandırma Seni kaldırma
Илшат Яппаровны каршы алыгыз. Илшат турында кызыклы факт итеп моны әйтергә була. Биеклектән курка һәм шул сәбәпле очкычларда да тыныч кына оча алмый икән ул. Бу фобияңны бетерергә кирәк, Илшат. Гастрольләр белән илләр гизә башлагач, самолетта очу беренче урында булачак бит. Илшатның гастрольләренә кадәр клибын карап китик әле, Рәзил әфәнде. Бик теләп игътибар экраннарга. Bilməsən də söyüəmənə Uz aldım ağına sıyarəmən Uçraşqanda xəlini nişik deysən Xəlim bik də yaxşı deyərəmən Bilməsən də söyüəmənə Tıptınlığına sinə sıyarəmən Uzum günə sıyıb sıyınırəmən Köyünürəmən Bilməsən də söyüəmənə Tıptınlığına sinə sıyarəmən Uzum günə sıyıb sıyınırəmən Köyünürəmən Bilməsən də söyüəmənə Uz aldım ağına sıyarəmən Bağılmazqa senin bəxtіңə Yazmışıma meni başı yarəmən Bilməsən də söyüəmənə Tıptınlığına sinə sıyarəmən Uzum günə sıyıb sıyınırəmən Köyünürəmən Bilməsən də söyüəmənə Tıptınlığına sinə sıyarəmən Uzum günə sıyıb sıyınırəmən Köyünürəmən Bilməsən də söyüəmənə Uz aldım ağına sıyarəmən Bir ardından qarab işdən gənə Seni suydim bitmini deyərəmən Bilməsən də söyüəmənə Tıptınlığına seni sıyarəmən Uzum günə sıyıb sıyınırəmən Köyünürəmən Bilməsən də Tıptınlığına seni sıyarəmən Uzum günə sıyıb sıyınırəmən Köyünürəmən Uzum günə sıyıb sıyınırəmən Köyünürəmən Uzum günə sıyıb sıyınırəmən Köyünürəmən Алдагы позицияга Рамазановлар гаиләсе менеп урнашты. Кызыклы фактка килгәндә, югары уку йортында укыганда алар бер-берсен гомумән яратмаганнар икән. Менә шуннан башлана да инде ул мәхәббәт. Кого больше любишь, того больше ненавидишь. Диләрме әле? Ой, Рәзил бөтенләй русчага күчеп беткәнче, Ризат белән Зинираның клипларына тукталыйк әле. Кайтып киләм авылыма, каршы ала күл буйлары, балык тотып уйнап үскән,
Inişleri yoğaları Кайтып килем авылыма Сукмак төшкән урамнарым Урап узам әле тагын Бер туздырып тузаннарым Сағындыра, сағындыра Қайтмай тұрсам ауылыма Қайта сиңа балақайым Хәлләр ничек ауылқайым Сағындыра, сағындыра Қайтмай тұрсам ауылыма Қайта сиңа балақайым Хәлләр ничек ауылқайым Кайтып килем авылыма Көткәнсеңдер син дә мине Тәби атлап үскән нигез Туган өем тарта мине Ни хәлләрсез туганнарым Әти-әни якыннарым Кайтып килем сезгә тагын Сагындым бит авылкайым Сағындыра, сағындыра Қайтмай тұрсам ауылыма Қайта сиңа балақайым Хәлләр ничек ауылқайым Сағындыра, сағындыра Қайтмай тұрсам ауылыма Қайта сиңа балақайым Хәлләр ничек ауылқайым Қайта сиңа балақайым Хәлләр ничек ауылқайым Но вы даете. Эх, татар сылулары, таң сылулары. Яш башкаручыбыз Таңсылу турында кызыклы факт белештеңме син, матурым? Әйе, әлбәттә, игътибар. Та-да-дам! Авызын ачмыйча гына җырлый ала икән. Ого, бу ничек була инде ул? Менә шулай авызны йомып җырлау сәләте бар кызда. Күрдеңме нинди талантлы яшьләр? Әйтәсе дә юк, әфәрин Таңсылу. Шундый сәләтләрең ешрак барлыкка килеп торсын. Синең һәр әйткән сүзеңдә яралган матурлыктан чөнки назлы иркә күңелең торадыр ул шатлыктан күзләрең генә түгел бит эчке дөньяңда матур елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр күзләрең генә түгел бит эчке дөньяңда матур елмайсаң да бөтен дөнья синең нурыңда балкыр күңеле гүзәл кешенең йөзе дә матур була бәхет тулы күзләрендә мәхәббәт балкып тора күзләрең генә түгел бит
Рафис Калимуллин ise күпчелек җырчылардан айырмалы буларак мондый факт әйтте. Ул озак кына бер урында тора алмый, гел хәрәкәттә булырга кирәк ди. Аңа карап бу аңлашыла да. Энергетикасы ташып торган җырчының клибы да шундый булган. Вакытны озакка сузмый, клипны сезгә дә тәкъдим итәбез. Bir mizgil, ni bari bir mizgil, bu jirde birilgen gömeriler. Yazılarda, şeylerde, kızlarda, мәңгілік tugiller, tugiller. Yanımışı, düzelmez bu yürek, sıyısız yaşamaz bu günü. Bәхетле, bulurga bu jirde, bir kaşanda sını tugel. Yanımışı, Yaşnikle biz bugün yazılarda, şeylerde, kızlarda bәхетле bulurgasın tugel. Yanımışı, düzelmez bu yürek, sıyısız yaşamaz bu günü. Bәхетле bulurga bu şehirden bir kaşandasın tugel. Yanımışı, düzelmez bu yürek, sıyısız yaşamaz bu günü. Bәхетле bulurga bu şehirden bir kaşandasın tugel. Berkile sыңарған yazlarda, şeylerde şeşeke kümele. Yaratıp yaşasan bu şehirde, ömürler bәхет getirinden. Yanımışı, düzelmez bu yürek, sıyısız yaşamaz bu günü. Bәхетле bulurga bu şehirden bir kaşandasın tugel. Yanımışı, düzelmez bu yürek, sıyısız yaşamaz bu günü. Bәхетле bulurga bu şehirden bir kaşandasın tugel. Bәхетле bulurga bu şehirden bir kaşandasın tugel. Менә сиңа кызыклы факт. Кем турыда икәнен белеп кара. Ул Башкортстаннан. Күп еллар радио алып баручы булып эшләгән. Бүгенге көндә ул популяр җырчы. Хәтерем ялгышмаса, Азалия Валиева булырга тиеш. Бүтән әйбере туры килә. Ә син дөрес уйлыйсың, Рафина? Әйдә Азалияның клибын да карап зыйк әле. Томан bir мәлдә никтер тукталып калам, юк шигендем, юк тукталмыйм, хыялга атлар, сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган
Мине бахыр дип уйламагыз, бер вакытта да Шабан бәхет каршысына күңел төшсә дә, көчем бетсә дә, кояш батса да Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда Бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам Давылдан соң күн аязып, кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана, нурын сибәр кояш булып шатлык өләшеп, яшик дөньяда, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам, тукталмам да тукталмам. Абсолют хитны билгеләргә дә күп калмады бит Рәзил. Ашыкма Рафина, әлегә барлык катнашучыларны барлап алыйк. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә ул да әйдә бергә биебез. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә ул да әйдә бергә биебез. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны, яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны, яшәү бәхет бу дөньяда. Күңелемә уйлап алачагым, күңелемә уйлап алачагым. Сине туган иткән, кайтуыңны көткән, туганнарың барын онытма. Сине туган иткән,
сөюемene Tıpkınlığına seni süyeremen Uzum gına süyüp süyünürmen Köyünürmen Bilmezsen de süyüemene Tıpkınlığına seni süyeremen Uzum gına süyüp süyünürmen Köyünürmen Sağındıra sağındıra Koytmay tursam oğluma Koyta sina balakayım Haller nişeg avulkayım Sağındıra sağındıra Koytmay tursam oğluma Koyta sina balakayım Haller nişeg avulkayım Артур Хайруллин. Артур турында әйткәч, шундук берәр төрле бию алымлары күз алдына килә, энергетика, драйв. Драйвлар булса да, Артур үзе бик нык йокларга ярата. Кирәге чыкмаса өйдән дә 3-4 көн буе чыкмыйча тора ала. Да, рәхәт фактлар бу. Миңа да ошый мондый факт. Ә миңа Артурның клибы ошый. Шуңа күрә аны хәзер үк кушып җибәрәбез. Aşratkandan birle Көңелемне назлы хисләр биләде Моңа кадәр бу гомерем моңсу бер җыр иде Таңнарда синең елмаюыңны күрер өчен Безнең йөрәкләр бергә типсен өчен Сине очратканнан бирле җырлый минем күңелем Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Сине очратырмын диеп Бер дә уйламаган идем бәгырем Күңел күгем күптән инде Кара болыт иде Таңнарда синең елмаюыңны күрер өчен Безнең йөрәкләр бергә типсен өчен Сине очратканнан бирле Оча минем
күңелем. Сен дә шулай талатканда, мине сагынасыңмы, иркәм? Сен дә шулай талатканда, мине сагынасыңмы, иркәм? Сине очратырмын диеп, сине ойламаган идем, сине очратырмын диеп, ойламаган идем. Сен дә шулай талатканда, мине сагынасыңмы, иркәм? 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 Тапшырабыз ахырына якынлашкан менә. Вакыт бигрәк сизелмәчә уза да китә инде. Анысы шулай. Көннәрегез уңышлы, кичләрегез матур узсын дигән теләктә. Мин Рафина Ганиуллина. Мин Разил Камалов, сезнең белән сау булышабыз. Исәнлектә күрешик.